Bu şara İslam dininin kabul ettiği 1100 yıl tuluğa beyleremizde de uyuşturuldu. Hem bu beylemge türlü illerden, türlü regionlardan, avullardan, şehirlerden konaklar geldi. Siz qaysi yaktan keldiniz? Ben Yorçalı'dan geldim. Ben seni Kazan şehrinden. Aytыңыз әле, bu şaranın әһәмияте нәрсәдә? Bu Müslümanlarını bütün Tatar halkını birleştirүү için hem de indi tarihimizni bilүү için bir muhim şara. Şallıdan bir köp delegatsiya kelgan ko'ram. Bu günde Çalı'dan kum geldik. Milli harekat Çalı'da başlandı. Şuna göre milletimiz için onda başlamışlar. Esselamu aleyküm. Merhaba. اهلا وسهلا السلام عليكم مرحبا تحيه من دبي الى كل المسلمين اهلا وسهلا بكم اهلا وسهلا الله تحية لكم جميعا. Менә шушындай матур киенгән мөселман кардәшләребез кунакка килде. Җыенда блогерлар да, журналистларны да очратырга була. إسلام في روسيا ونحن الآن في أراضي البلغار. Вы можете говорить пару слов? Я вижу пресс, вы понимаете меня лучше всех, наверное. Но просто мне женщина, которая одевает хиджаб. Это будет очень хорошо. Я журналист, И блогер. в чем? Нормально? Это хорошо. Аль-Ахад из Ирака. Ирактан. Сез журналист, Ирак. блогер? Нет, я журналист телевидения, не журналист-блогер. Какие у вас впечатления? Очень я рад этого приехал сюда, потому что я хочу видеть эти мусульманские цивилизации, которые мы как мусульмане гордимся, что у нас ислам уже распространяется везде, и мы считаем это дин, религия аль-хак. Поэтому я думаю, что ислам это религия надежда. Менә безнең Пакистаннан коллегаларыбыз килде. Пакистанның үзәк телевидениесе журналистлары. Ассаламу алейкум. Валейкум Мәрхәбә. салам. Рахмат. Рахмет. Мне вот из Татарстана нам очень понравилось. Я вообще-то несколько раз был уже в Казани, но здесь Bulgaria я первый раз. И я когда-то еще давно, года 2 или 3 назад, когда вот это Коран самый большой, который в мире, в интернете я посмотрел, что в Казани привезли такой большой Коран, и у меня была прямо мечта, что пойти посмотреть. И слава Аллаху, что сегодня эта мечта сбылась. Ты тоже. Очень много открывается мечети, медресе. Менә шушындай матур кызны да күрдем. Бу Ливаннан, Ливан журналисты. Ассаламу алейкум. Салям, алейкум ассалам ва рахматуллах. Как вас зовут? Яря. Какие впечатления? Очень красиво. Пока мы только что приехали сюда, сейчас мы будем как смотреть, поговорить с людьми здесь, все знать подробнее. Очень красиво пока что. Менә Болгар җире шушындай матур тележурналистларны кабул итә. Спасибо вам большое. Рахим итегез Büyük Bulgar yerine biz keldik. Татарстанның Көньяк районынан, Леногорскийдан. Siz qaysi yoqlardan? Biz Şilmişehir rayonundan, Tüvenkebinke oğlundan Akkolfak ansambili. Biz Şallı'dan. Şallı dedin üstünden mi? İsminiz? Dedim üstünden. Şerifov Adler Magdanuroğlu. Assalamu aleykum. Siz qaysi ülkeden keldiniz? Alabuğa biz yakından Zeyden. Zeydan. İsminiz? Fatih Hazret olan. Fatih Hazret, bu şarani ketdingizmi? Buning ahamiyati sizning nersada ko'rinadi?
Әһәмияте безнең шырга, безнең гомеребезгә туры килгән зур вакыйга. Әлбәттә, кадерен белеп, лаеклы итеп үткәреп җибәрергә кирәк, дуалар белән әлбәттә. Җиңел булмаган чорда, җиңел булмаган вакытта. Менә шушындый матур милли киемнән апаларны, абыйларны күрергә була. Ассаламу алейкум, сез кем буласыз? Вәгалейкум әссәлам вә рахмәтуллаһи бәрәкәтүһү. Мин Чаллы шәһәреннән, Ак мәчеттән тугам, шунда мөгаллимә укытам. Укучыларым бар. Менә минем тагын килде әле, менә абыстайым килде. Менә тагын Ак мәчеттән без барыбыз да, менә Ак мәчеттән барыбыз да. Безнең тарихыбыз бай тарихлы халык. Шушы тарихны белмичә, бу дөньяда яшәү мөмкин түгел дип әйтергә кирәк. Менә шушы халкыма дип әйтеп, мин әле үземнең китабымны да бастырдым, тәрҗемә итеп чыгардым, бастырдым һәм менә шушында алып килдем халкыма дип. Исемегез ничек, апа? Минем исемем Әлфия. Әлфия апа, шундый матур итеп киенгәнсез. Бу җыенга сез бу киемнәрне махсус тектегезме әллә? Юк, мин шушылай итеп көндәлек киеп йөрим. Менә минем хезмәттәшләрем бергә. Әйе, мәчеттә. Мөгаллимәләр. Укучыларыбыз. Әйе, менә укучылар. Кызлар, исемегез ничек? Эльвира. Дания. Бәйрәмегез күңелле булсын. Барам белән сезгә. Күрәм медальләр белән килгәннәр. Барак булсын. Айы. Нинди медаль? Рафирмейм. Таныстырсагыз ит кунаклар белән. Biz o'zimiz yangi tanıştık. Rasul bloger, siz de blogershi. Men sizni bilaman, to'g'ri sizga da podpisan, menga da podpisan. Вот. Biz azrak sizni yozishib ola. Ismingizni Fagila mening ismim. Fagila da. Amin Gorizont ufaq. Men тоже bloger. Subhanallah, siz qaysi yoqdan? Biz Samardan keldik. Вот. Rasulning Donbassda yurganlarini qarab turdik. Вот. И mana İlyas Xalikovni ko'rdik, bizning munajatchi, bizning tatar munajatchisi. Rafik Badamshin Bulgar torining представители Samarda. Bular bizning Samarning eng ko'rkam Qachon Samaraga kunakka chaqirasiz? Samar sizni Fagila, sizni men qarab turam sizning neni blokni birisida qoldirmishi. Butun like'lar qo'yam. Rahmat yozsin. Bek motor olib borasiz. Вот, yerdagi avullarda tushirib, вот, inshaalloh shu joyni biz sizni telefonlarni hozir almashamiz. И chaqiramiz o'zimizga qonaqqa. Rahmat. Mana Rasul Hazrat Ulyanovskiydan bosh imom keldi to'g'ri. Mana bunda bitirimiz yig'ilamiz hozir. Bizga tilak, sağlık, soğuş bulmasın. Alanlarımız sağışan üstünler, nuklarımız sağlık bilen, tanıtlık bilen üstlerine Allah Teala nasip etsinler. din yolunda bulsunlar, din yolunda. Nişik sizning ülkede haller? Müslümanlar, Tatarlar turmushi nişik? Elhamdülillah. Sağışanlar. Халык Русияна Ширатта тора. Biz Pinza ягыннан. Пенза татарлары mı? Subhanallah, biz Penzada bulganыбыз бар. Яшы Pinzabız. Siz birinchi tapkır mı Bulgarda? Birinchi tapkır keldik. Biz Hän- yaxshi prямо. Necha kishi keldi? Biz keldik 5 gazel, 18 kishi. Biz Orenburg ягынdan. O, Orenburg tatarları. 6 saatlik için gittik. Уже 2'de, 3'de mındaydık. Necha saat yolda keldiniz? 8. Pinza өлкәсеннән. Ha, Penzalar. Barысы da Penzalar. Ufa. Ufadan. Ufanın özünden mi? Da. Biz Ulyandan. Ulyan tatarların köresiz. Qaysi yoqdan Ulyandan? Kızılsu. Kızılsu'dan. Necha kishi keldiniz Ulyandan? Biz balalar, aney, men yeddaşim. Biz Şamlıstan'dan Nuriman rayonundan geldik 8 kişi. Subhanallah, maşallah. Yemişler oğlundan medrese. Biz bala elhamdülillah şükür. Necha qanday turmushlar? Evet bu. Okul yürüyoruz, medreseye okul yürüyoruz. Dünyalar tinch bo'lsin. Rahmat sizga. Ay, siz qaydan? Divan Novgorod. Tuban Novgoroddan. Jiyinda. Demak, bugun butun il, butun dunyo tatarlari Bulgar shaharchigida yig'ilgan. Sirkat tatarlari, Sirkat sultanlari. Sirg'achda nechik turmushlar? Allohga shukr, alhamdulillah. Nindi zorlariz bor? Biz de bo'lmaymiz. Alki. Elbette. Biz Bashkiriyadan. Boshqirdistondan ko'ram bek ko'p kelganlar. Yarshollidan. Kardeşler, biz sizni tuzimsizlik bilan kutdik. Alloh Taala sizdan rozi bo'lsin.
issiq garab çöllerin ötep, sil davullar, boz yangırlar kişep, biz Bulgar jirine İslam dinini alıp kildik. İslam birede yaşauşu her kimden köngüline жылылык, ышаныч örür. Kişiler özlerin dağında bäxetli tuyarlar. Büyük Bulgar devleti iman yolunda zor uңышlarga, büyük urlerge erişir. Bayram bilen. Сегодня знаковые события не только для Республики Татарстан, это знаковые события для мусульман всей России и мусульман всего мира. Бик куандыра, чөнки бундагы халык үзенең тарихын исләй һәм хөрмәт итә. Шуның өчен моны нинди тахассусият бар татар халкының. Улар үзенең тарихын, үзләренең барлыгын ислам дине белән бәйләй. Икенче халыктар моны дине бар, ул моны бар һәм бар, yetkән. Татар халкы моны үзләренең тарихын, үзләренең халкын, кыйммәтлекләрен үзләренең дине белән, ислам дине белән бәйләй. Һәм дә бу Алла Тәгаләнең бәрәкәтен бирә. Чөнки Умар ибн Хаттаб әйткән, без шундый халык, безне Алла Тәгалә ислам аркылында ихтирам итеп куәт бирде, көч кудрат бирде. Әгәр дә без икенче әйбердә кудрат талап итсәк, безне Алла Тәгалә кәмситәсәк ди. Менә татар халкы менә молодцы, мин куанам безнең күршеләр өчен, чөнки менә ислам дине татар халкына бөеклек бирә, өстен әйткәндә бердәмләштерә. Һәм дә икенче халыктар менән дә ислам мусульман кардәш халыктары менән дә берләштерә. Һәм дә ислам дине аркасында монда тазалык, чисталык, хөрмәтлек, ихтирам улларга, балаларга, мәдәният, тәрбия бар менә дин менән бәйле. Шуның өчен менә татар халкын котлайм. Молодцы. Артабан шундый динегезне хаклап, үстереп, таратып яшәгез иншалла. Рәхмәт Ясын. Башкортстаннан гомумән зур делегация килгән күрә. Безнең диния назаратынан зур гына делегация килде. Без күп кенә карарга, танышырга, без яхшы мөнәсәбәттә диния назараты менән гомумән Татарстан Республика хакимияте менән шуның өчен Аллага шөкер без кунактарга йөреп торабыз. Шайтып бергә килделәр, без безгә киләбез. Гомумән мөселманнар, татарлар, башкалар дус яшәргә тиеш. Әлбәттә. Без күрше халык, тугандаштар. Кай вакыт уйларга ла була бер халыкта дип. Бер мәдәният. Әмма бunda мен кыланам, һезнең өчен һез моны диндә икенче кимәлдә бергә иншалла шуңа үрнәк алыр кирәк күп әйберләрдә һәм дә өйрәнер кирәк. Ассаламу алейкум, сез кайсы яклардан? Алейкум ассалам, рахматуллаһи ва баракатуһ. Без Башкортстаннан, Янаул шәһәреннән, әлхәмдүлиллаһ, шушы зур бәйрәмгә килдек, әлхәмдүлиллаһ. Аллаһның ризалыгы булсын иншалла. Шушындай җәмле җирләргә, мәгънәле җирләргә килеп, әлхәмдүлиллаһ. Бабайларыбызны искә алып, әлхәмдүлиллаһ, әбиләребезне искә алып, әлхәмдүлиллаһ, аларга дуа кылырга килдек иншалла. Мөселман дөньясы өчен зур бәйрәм. Россия мөселманнары өчен зур бәйрәм. Һәм безнең өчен, Татарстан өчен икеләтә, эшләтә бәйрәм. Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шәрипович Шәймиев та чыгыш ясады. Бөек Болгарның яшел ширемне утырып, безнең әбиләребез, апаларыбыз намаз укый.
Bugün bunda нәрсә генә сатмыйлар. Нинди матур эшләнмәләр. Моны үз кулларыгыз белән эшлисезме? Ничек халык кызыксынамы, аламы? Татар киемнәрен сатабыз. Дин киемнәрен сатабыз. Алучылар бармы? Әлхәмдүлиллә бар. Сезнең подписчик. О, рәхмәт яусын. Сез нәрсә сатасыз бүген? Әллә кунак кынамы? Без кунакка гына. Нәрсә дә салдыгызмы? Юк, карыйбыз. Менә сезгә менә дигән матур камзул күрдем. Аласыз килмиме? Юк, карыйбыз. Iştan келдім. Нәрсә дә булса әле сатып алдыгызмы? Алдык. Менә үзебезгә башка кияргә әйберләр алдык. Шәһри Болгарда еш буласызмы? Мин 3нче тапкыр булам инде. Миңа бик ошый. Федераль дәрәҗәдә әһәмияткә ия архитектура һәйкәле килешеш төрбә. Карыйг әле. Алла белсә, җәйнең бер матур вакытында монда килеп экскурсия оештырабыз. Тизелу вакыты 14-нче йөзнең 30-нчы елларына туры килә. Җирләү катламы көнчыгыш һәм төньяк төрбәләр каберлекнең кырына урнашкан алар элегәрәк күмелгән каберлекнең үзе өчен алар һәйкәлнең көнбатыш өлешенә урнашкан беренче һәм өченче каберләр борынгырак санала, бәлки алар төрбә төзегәнче үк җирләнгән булган дип язылган монда. Күрәсез, җирләү катламы. Менә шушындый изге җирләрдә бүген без кульминацион вакыйгасы дип әйтсәм була. Монда килгән кунаклар барысы бергә тәүбә намазы укыдылар. Күп кеше бу чарага тәүбә намазы өчен килә. Ул тәүбә намазының әһәмияте нәрсәдә? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Шуннан да һәр елны менә шушы Болгар җыенына күп мөселманнар кеше Манар районына килеп тәүбә намазына җыелалар. Тәүбә намазының асылы нәрсәдә? Инде кеше үзенең кылган гынахлары өчен Аллаһ Тәгаләдән гафу сорый, истигъфар кыла. Ягъни шулай итеп Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Куръани Кәримдә безгә әйтә, инде хакыйкатьтә Аллаһ тәүбә кылучыларны ярата дигән. Шул нисбәттән инде шушы әлеге Аллаһ Тәгаләнең дәгъватына җавап биреп, без мөселманнар шулай итеп тәүбә намазларын укыйбыз. Үзебезнең борынгы Болгар бабаларыбыз намазлар укыган, ислам дине кабул иткән җиргә бик канәгать ризабыз Аллаһ Тәгалә безгә шуны насыйп итте. Болгар җирендә укылган намазның әҗер савабы күп була дип уйлыйсызмы? Болгар аның күп була гына түгел, аның шөкры юк, аның әҗер савабына. Чөнки моннан да әҗер саваплы шундый мөгаләмәдә инде аның бик әҗер саваплы менә мондагы мероприятие монда үткәрә торган менә шуңа күрә менә безнең инде елдан ел менә төрле шәһәрләребездән, районнарыбыздан һәм дә менә чит республикалардан да монда инде күп кенә кешеләр киләләр. Инде Аллаһ Тәгалә менә мондый инде чараларны уздырган. Безнең менә хөкүмәтебезгә дә рәхмәтләре булсын. Инде мөфтиебезгә дә республиканың һәм дә инде һәммә менә монда үзебезнең ислам динен, тугры пак ислам динен Аллаһ хөрмәтләп килгән барча мөселман туганнарыбызга да Аллаһ Тәгалә инде исәнлек саулыкларын, бәхет шатлыкта, гаилә бәхетләрендә яшәргә насыйп итсен.
أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن